Спасибо, прошу вас. Прошу, добрый день. Владимир Путинның федераль жиынға йыллык юлламасы гостиный двор күргәзмәләр үзәгендә үтә. Залда аны ил һәм төбәкләрнең җитәкчеләре, Дәүләт Думасы депутатлары, СВО геройлары, барысы 1400 кеше тыңлый. Алар арасында Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе дә бар. Сүзне президент махсус хәрби операциядан башлады. Анда һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алырга тәкъдим итте. Безнең хәрбиләрнең каһарманлыгы өчен һәм аларга ярдәм итүче ил халкына рәхмәт җиткерде. Мы с вами уже доказали, что способны решать самые сложные задачи, отвечать на любые самые сложные вызовы. Наши солдаты и офицеры, христиане и мусульмане, буддисты и последователи иудаизма, представители разных этносов, культур, регионов на деле лучше 1000 слов доказали, что вековая сплоченность и единство народа России – это колоссальная, всепобеждающая сила. Все вместе, плечом к плечу, они сражаются за одну общую родину. Юлламаның зур өлеше социаль тармакка багышланган иде. Президент өр-яңа ил-күләм проектлар башланачагын хәбәр итте. Аның берсе гаилә дип атала һәм гаилә институтын ныгытуга, демографияны үстерүгә юнәлтелә. Әйтик, ана капиталы, ташламалы ипотека программалары озайтыла. Хатын-кызлар консультацияләре бинасын ремонтлауга, бала табу йортлары төзүгә федераль ярдәм каралачак. В числе приоритетов такой программы станет расширение сети женских консультаций, модернизация перинатальных центров, детских поликлиник и больниц. А всего в ближайшие 6 лет только на строительство, ремонт и оснащение объектов здравоохранения дополнительно направим более 1 триллиона рублей. Узган атнада Казанда Владимир Путин катнашында яңа перинаталь үзәк ачылды. Безнең республикада 50 меңнән артык күп балалы гаилә бар. Бүген яңгыраган чаралар аларның санын тагын да арттырырга мөмкин. Сейчас при рождении 3-го ребенка государство погашает за семью часть ипотечного кредита – 450 тысяч рублей. Также предлагаю продлить действие такой нормы до 2030 года. В текущем году потребуется почти 50 миллиардов рублей на это, и потом там по нарастающей все больше и больше, но деньги для этого есть. В целом задача в том, чтобы строящееся жилье становилось более доступным для семей, чтобы жилищный фонд в стране системно обновлялся. Киләсе 6 елда тагын 4 ил-күләм проект булачак. Алар гомер озынлыгы, кадрлар, Россия яшьләре, мәгълүмати икътисадка кагыла. Мәктәпләрдә сыйныф җитәкчеләре һәм директор киңәшчеләренең хезмәт хакына 5000 сум өстәргә тәкъдим итте. Предлагаю консолидировать позитивный опыт в сфере молодежной политики. И уже в этом году запустить новый национальный проект «Молодежь России». Это должен быть проект о будущем и для будущего нашей страны. Төбәкләр үсешенә тукталып, президент бюджет кредитларының 3тән 2 өлешен түлисе булмаячак диде. Бу акчаны субъектларның инфраструктурасын үстерүгә тотарга тәкъдим итә. Аның чыгышында Казан 2 тапкыр яңгырады. Беренчесендә яңа төзелгән М12 трассасын телгә алды һәм тагын бер яңа юл булачагын әйтте. Передовые российские разработки в машиностроении, в строительстве, связи и цифровых системах будут востребованы и в создании сети высокоскоростных железных дорог. По этому тоже направлению скажу пару слов. Первый маршрут между Москвой и Петербургом пройдет через Тверь и нашу древнюю столицу Великий Новгород. Затем будем прокладывать магистрали в Казань и на Урал. Газлаштырып бетерү программасын Владимир Путин бакчачылык ширкәтләрендә кулланырга киңәш итте. 2025 елда авылның мәдәният хезмәткәре программасын башларга кирәк диде. 2030 елга кадәр минималь хезмәт хакын 35 меңгә җиткерергә кушты. Аның 2 сәгатьлек юлламасында яңгыраган тәкъдимнәрне хәзер Федерация Советы һәм Дәүләт Думасы өйрәнә башлый. Верю и в наши победы, в успехи, в будущее России. Спасибо. Фәйрүзә Мәҗитова, Яңа гасыр каналы.